Раббы күрде ки, җир йөзендә адәм баласын азгынлык баскан. Кешенең бөтен күңеле, уй-фикере һәр вакыт явызлыкта. Раббы кешене бар итүенә үкенде. Бөтен йөрәге белән сызланды. Әйтте: Дөньяга үзем яраткан кешеләрне, хайваннарны, сөйрәлүче хәшәрәтләрне, күктәге кошларны, һәммәсен җир йөзеннән юк итәм, чөнки аларны яратуыма мин үкенәм, диде. Җир йөзен мин туфан суына батырачакмын. Күк астындагы барлык җан ияләрен юк итәчәкмен. Җир йөзендә бер нинди тереклек калмаячак. Җир йөзендәге сулышы бар бөтен җан иясе, һәммәсе һәлак булды, юк ителде. Адәм баласыннан башлап хайваннарга кадәр, сөйрәлүче хәшәрәтләрдән алып очар кошларга кадәр, барлык җан ияләре үлемгә дучар булды. Җир йөзендәге бар нәрсә юкка чыкты. Фәкать Нух һәм аның белән бергә кимәдә булганнар гына исән калды. Нухка һәм аның угылларына Аллаһы былай диде: Мин сезнең белән килешү төзим. Минем бу килешүем буенча, моннан соң бер нинди җан иясе дә туфан суларында һәлак булмаячак. Җир йөзен суга батырган туфан бүтән бер кайчан да кабатланмаячак. Нухның кемәдән чыккан 3 угылының исемнәре Шем, Хам вә Яфет булып, Хам дигәне Кәнганга ата тиешле иде. Кешелек дөньясы шушы 3 угылдан яралып, бөтен җир өстенә таралган иде. Шемнең угыллары: Элам, Ашшур, Арпахшад, Лут, Арам. Арпахшадның Шылах исемле бер угылы булды. Шылахтан Гыйбер туды. Гыйбер, Пелек, Регу, Серух, Нахор, Терах һәм Ибрам, ягъни Ибраһим. Раббы Ибрамга әйтте: Торган җиреңне, туганнарыңны, атаң йортын калдыр. Мин күрсәтәчәк җиргә күчеп кит, диде. Синнән мин бөек халык тудырачакмын. Сине мөбарәк кылачакмын. Исемеңне шөһрәтле итәчәкмен. Син Фатиха бәрәкәт иясе булачаксың. Сиңа изгелек теләгәннәргә мин изгелек эшләячәкмен. Сине каһәрләгәннәргә ләгънәтемне яудырачакмын. Җир йөзендәге халыкларның һәммәсе синең аша Фатиха алачак. Ибрам Раббысы боерганча юлга чыкты. Лут та аның белән китте. Хараннан чыгып киткән вакытында Ибрамга 75 яшь иде. Хатыны Сарая һәм бер туган энесенең угылы Лут белән бергә Ибрам Харанда туплаган бар мал-мөлкәтен алып һәм кул астындагы барлык хезмәтчеләрен ияртеп, юлга чыкты һәм Канганга барып җитте. Бу вакыйгалардан соң Раббы Ибрамга күренеш иңдереп, былай диде: Курыкма, Ибрам, мин синең калканың, аласы бүләгең зур булыр. Менә, син бит миңа бала насыйп итмәдең, диде Ибрам. Шуңа күрә өемдәге бер хезмәтче минем мирасчым булачак. Раббы Ибрамны һавага алып чыкты һәм әйтте: Күк йөзенә башыңны күтәреп кара да, булдыра алсаң, андагы йолдызларны садап чык, диде. Сенең нәсел варисларың менә шул йолдызлар санынча булачак. Ибрам Раббыга ышанды һәм шуның белән Раббы алдында тәкъва булып саналды. Хатыны Сарая Ибрамга бала тапмады. Сараяның Хаҗар исемле Мисырлы бер асравы бар иде. Шулай итеп, Сарая Мисырлы Хаҗарны ире Ибрамга хатынлыкка бирде. Бу хәл Ибрам Канганда 10 ел гомер кичергәннән соң булды. Шулай итеп, Сарая Мисырлы Хаҗарны ире Ибрамга хатынлыкка бирде. Бу хәл Ибрам Канганда 10 ел гомер кичергәннән соң булды. Бу хәл Ибрам Канганда 10 ел гомер кичергәннән соң булды.
Ибрам Хаҗәр белән йоклады, һәм Хаҗәр балага узды. Балага узганын белгәннән соң, Хаҗәр үзенең хуҗабикәсен санламый башлады. Сарая Ибрамга: «Минем башка төшкән бу хаксызлыкка син гаепле», диде. «Асравымны синең кочагыңа мин үзем бирдем, ә ул балага узганын белгәч, мине бөтенләй санламый башлады. Синең белән минем араны Раббы үзе хәл итсен». Ибрам Сараяга: «Асравың синең кул астында бит. Нәрсә телисең, шуны эшлә», диде. Шуннан соң Сарая үзенең асравына җәбер күрсәтә башлап, асрау идән качып китте. Раббының фәрештәсе Хаҗәрне чүлдәге бер чыганак, Шурга бара торган юл буендагы кое яныннан эзләп тапты. Раббының фәрештәсе: «Хуҗабикәң янына кире кайт та, аңа буйсын», диде. «Синең нәселеңне үрчеткәннән үрчетәчәкмен. Шул кадәр ки, аны санап та бетерерлек булмас». Хаҗәр Ибрамга бер угыл тудырды. Хаҗәрдән туган бу угылына Ибрам Исмәгыйль дип исем кушты.